Әйдә онлайн тәкъдим итә. Ак бүре. Татар халыгы кияте. Борынгы заманда бар иде бер патша. Аның 4 улы бар. Бер заман патша хатыны белән икәү яхшы атлар, яхшы арбалар җигеп, ялан-япан сахрага чыкты. Сахрада яткан вакытта төннең бер мизгелендә буларның чатырларын бик каты җил исеп күтәреп ташлады. Шул ук вакыт һавадан бер дию патшасы пәйда булды, моның куенындагы хатынын күтәреп алып китте. Шул сәгать патша уянып, хатынының юклыгын белеп, тиз генә аны эзләргә китте. Шул төнне эзләп, хатынны таба алмыйча, таң аткач патша үзенең шәһәренә кайтты. Патша ат җиткән җиргә ат җибәреп, хат җиткән җиргә хат җибәреп, төрле якка эзләүчеләр җибәреп, хатынны эзләргә тотынды. Бер ел үткәч, патшаның олы улы укудан кайтты. Егет атасына әйтте: "Инде әти, мин укуның шигенә чыктым. Син инде миңа әнине эзләргә рөхсәт бир" ди. Патша улының фикерен хуплап рөхсәт бирде. Олы улы 100 гаскәри, 1 елга җитәрлек акча һәм азык-төлек белән юлга чыгып китте. Күп кенә көннәр һәм төннәр узгач, булар бик куе бер урманның эченә барып җитте. Шунда патшаның улы: "Без шунда берәр көн ял итеп, атларыбызны ашатып китәрбез" дип уйлады. Шунда ашап утырган чакта патша улының чатырына бер ак бүре килеп сәлам бирде һәм әйтте: "Эй, ахмаклар, кем рөхсәте белән минем урманыма кирип үләннәрне таптап йөрисез? Хәзер үк чыгып китегез" диде. Патша улы: "Син үзең кайдан килдең? Шунда кит. Менә минем 100 гаскәрием бар. Хәзер аттырырмын да үтерермен" диде. Бу сүзләргә ак бүренең тагында ачуы килде. Ул буларга карап бер дуга укып ирде, бар да тараташ булып каттылар. Патша улыннан хәбәр көтте. Бер ел узгач, укый торган 2 уртанчы улы укудан кайтты. Исәнлек-саулык сорашканнан соң, булар да аталарыннан рөхсәт сорадылар. "Без дә әнине эзләргә чыгыйк" диделәр. Патша буларга карап: "Олы абыегызның киткәненә инде 1 ел булды, һич хәбәр хәтере юк. Инде мин сездән аерылып, бер үзем нишләрмен" диде. Ләкин уртанчы уллары һәр көн рөхсәт сорый. Ахыр чиктә патша аларга да рөхсәт бирде, ләкин кисәтеп куйды. "1 елдан артык йөрергә рөхсәт юк сезгә" ди ул. 2 уртанчы улы шулай итеп юлга чыгалар. Алар да 100 гаскәри һәм акча, азык-төлек алып юлга чыгып китте. Озак кына юл үткәч, урманның бер ягына барып җитәләр һәм атларыннан төшеп, чатырларын кырып, су эзләп алып килеп, аш пешереп ашарга утырган чакта, ак бүре килеп җитте. "Кем рөхсәте белән урмандагы үләннәрне таптап кирдегез" диде ул. "Һич рөхсәт юк сезгә" дип буларны куа башлады. Уртанчы уллар да гаскәрләренә таянып, бүре белән каршылыкка керә. Буларга яхшылык белән берничә тапкыр әйткәннән соң, алар тыңламагач, ак бүре баягыча бер әфсен укып ирде, булар да тараташ булып катты. Тагын бер ел үтә, патшаның төпчек улы мәдрәсәдән укудан кайта. Патша аңа барлык булган хәлләрне сөйли. Олы абыйсы һәм 2 уртанчы абыйсының әйләнеп кайтмавын әйтә. Моны ишеткәч, төпчек улы: "Инде алар кайтмады, берәр хәл булгандыр. Миңа да рөхсәт бир дә, мин дә китим" диде. Патша аңа: "Мин синнән дә аерылгач кемгә карап торырмын? Югалганнар югала торсын, әмма сиңа һич рөхсәтем юк" диде. Атасына көн-төн ирек бирмичә сорый торгач, атасы моңа да рөхсәт бирмәгәч, улы: "Әти,
Мин сине гаскәр сырап, азык сырап борчымыйм. Миңа бары 1 елга кая барсам да җитәрлек итеп акча гына бир, диде. Тепчек ул, атка атланып, озын юлга чыгып китә. Күп айлар, көннәр, сәгатьләр үтеп, ул да урманга барып җитә һәм аның эченә кереп китә. Шунда аңа ак бүре килеп очрый да әйтә: "И егет, син монда нишләп йөрисең? Кая барасың? Кайдан килдең?" "Монда минем рәхсәтемнән башка үләннәрне таптау җитмәгән, тагы урмандагы кошларны атарга барасыңмы?" ди. Егет бүрегә: "Кышны атып, үземә пешереп ашарга уйлаган идем. Бик арыдым, талдым. Инде алай булгач, синең рәхсәтеннән башка мин монда бер эш тә эшләмим. Чыгам да китәм", ди. Бүре аңа каршы: "Инде егет, син күркәм, сүзең ямьле, һичбер каршы килгән җирең юк. Мин сиңа рәхсәт бирәм, теләгәнеңне эшлә. Тик менә бу күренгән кышны атма. Тирәкнең башында утырган кышны ал да тазартып пешер. Аш ашарга мин дә килермен", дип әйтте дә үз юлына китте. Моның чатыры янына бер яшь кенә егет килеп чыкты да сәлам бирде. Патша улы чатырга моны да ашарга чакырды. Хәзерләнгән ашны тәмам ашап бетерә яздылар. Шул чакта килт итеп патша улының исенә ак бүре төште һәм "Хәзер ак бүре килсә, ни ашатырмын икән?" дип йөрәгенә курку төште. Кунак егет аңа каршы: "Әй егет, син бер дә кайгырма. Ул бүре булып күренгән нәрсә мин идем. Минем 70 төрле һөнәрем бар, 70 төрле сурәткә керә алам", диде. Аннары тепшек ул ак бүрегә үзенең кайдан килгәнен, абыйларын эзләргә чыкканын баштан аяк сөйләп бирде. Ак бүре аңа: "Соң син ул агаларыңны күрсәң таныр идеңме? Әйдә әле, мин сине бер җиргә алып барыйм." Ак бүре егетне агаларының тораташка әйләнгәнен күрсәтә. Егет бу ташларның чыннан да агасы һәм гаскәрләре икәнен белгәч, елап җибәрә. Ак бүредән аларны терелтүен сорап ялына башлый. Ак бүре барысын да элекке кыяфәтләренә кайтарырга ризалаша. Дога укып ташларга өрүе белән егетләрнең абыйлары һәм аларның гаскәрләре кинәт кенә терелеп, һәрберсе үз эшенә тотынды. Ак бүре агайларның һичберсен патшаның тепшек улына юлдаш итеп алырга ярамаганлыгын белдерде. "Бик кирәк булса, бары үзеңнән 1 яшь зур агаңны гына алып калырсың. Башкалары синең эшкә ярамаслар, алар кайтып китсеннәр", диде. Егет ак бүренең киңәшләрен тыңлап юлга чыкты. 3 көн, 3 төн барганнан соң Дию патшасының җиренә килеп кереп, алтын тирәкнең янына барып җитте. Шул вакытта 60 кылачлы ала айгыр килеп чыкты. Егет аның ялына ябышып, һич тә ычкындырмыйча утлы таулар, диңгезләр аша кереп китте. Егет моңарга күп рәхмәтләр укып, өстеннән төшеп, тау итәгендә калды. 60 кылачлы айгыр үз юлына китте. Егет никадәр тауның өстенә менәргә тырышса да, һич тә менә алмады. Күңеле тулып, анасын исенә төшереп, ул елап утырды. Шул вакытта һавадан кара болыт килеп төшкәнен күрде. Болыттан зур кыш килеп төште дә егеткә: "И егет, әйдә, минем өстемә менеп утыр. Мин сине бер җиргә алып китим", диде. Егет Аллага тапшырып кышка утырды. Кыш аны биек һавага күтәреп: "И дустым, син мин барында курыкма. Мин күптәнге дустың ак бүре", дип аны тынычландырды. Ак бүре Сәмрух кыш кыяфәтендә булып, егетне Каф тавы башына илтеп куйды. "Сау бул, Алла сиңа ак юл бирсен", дип саубулашып, үз юлына очып кире китте. Шулай итеп, егет янә бер кечкенәрәк тауга очрады. Тауның башына менсә, еракта ялтыраган бакыр сарай күрә. Сарайның тәрәзәсеннән караса, 41 кыл кызның әдәм итләр юганын күрде.
Егет батырланып ишек янына килде һәм сәлам бирде. Шул минутта бер матур кыз ишекне ачып, «Син адәми затмы, пәри затмы?» диде. Егет, «Адәми затмын», диде. Кыз, «Син ничек килдең?» диде. «Минем күптәннән ашаганым юк, мине ашарга керт», диде егет. Кыз аңа, «Минем абыстайымнан рөхсәт сорарга китәм», дип кереп китте. Абыстай егеткә ашарга китерергә кушты. Егет ашаганнан соң үзе турында сөйләде. «Мин, патша улы, анамны эзләргә чыктым», диде. Абыстай аңа, «Әгәр дә анаңны табып кайта алсаң, сарайда кунак бул», диде. Егет керергә вәгъдә бирде. Абыстай аңа, «Мин синең кыры сүзеңә ышанмыйм. Син анаңны тапкан шатлыгыннан мине онытырсың. Менә мин сиңа шул үзеңә ишек ачкан кызны никахлап бирим дә, ул монда калсын. Син дә аны исеңә төшереп, минем яныма килерсең», диде. Егет шуңа риза булып, агасы исенә килеп төште дә, «Мин монда рәхәттә ятам. Минем агамның ашый торган ризыгы бетеп, аптырап ятадыр». Бу бакыр сарай буйлап 3 көн 3 төн барганнан соң, егет бер көмеш сарайга килеп чыкты. Көмеш сарайда да 41 кыл кызның ит юганын күрде. Егет анда да сәлам бирде. Баягы кебек хәл-әхвәл сорашып, егет буларга анасын эзләргә чыкканын, патша баласы икәнен сөйләгәч, «Бик яхшы. Кайтканда минем сарайыма кер, керми китмә», диде абыстай. «Син былай гына онытырсың. Менә мин үзеңә каршы чыккан кызны никахлап бирим, аны исеңә төшереп керерсең», диде. Абыстай кызны никахлап бирде. Егет яна 3нче кич кунганда, агасы исенә төшеп, бу җирдә озак торырга ярамас дип, яңа келәше белән саубуллашып, үз юлына китте. Көмеш сарай буйлап 3 көн 3 төн үткәннән соң, бер бик зур алтын сарай янына бик зур вә матур итеп бакчалар кырылганын күрде. Шунда да матур бер кыз килеп, «Син адәми затмы, пәри затмы?» диде. Егет аңа, «Адәми затмын», диде. Егет китергән кыш итләрен ашап, китергән эчемлекләрне эчкәч, абыстайны тыңлый башлады. «Мин фәлән патшаның хатыны, фәлән шәһәрдән идем. Мине урлап шушы дию бу җиргә алып килде. Инде минем юалганыма фәләнчә ел булды. Минем 4 улым бар иде. Инде алар үсеп, синең кадәр була торганнардыр», диде. Егет аңа, «Мин синең улың булам. Мин фәләнчә айлардан бирле сине эзләп, монда килеп җиттем. Аллага шөкер, синең нурлы йөзеңне күрдем», дип муенына барып асылынды. Шатлыктан алар елаштылар. Атасының исәнлеген, ике агасының юлдан кайтканлыгын һәм абзасының базда калганлыгын сөйләп бирде. Абыстай улын алып, сарай ишеген ачып, аны кертеп җибәрде. Сарай уртасында 500 пытлы шар күреп, анасы егеткә аны чыгаруны кушты. Егет шарга тотынып караса да, аларны кузгата алмады. Анасы, «Диюебез 12 айлык юлга киткән иде. Тагын 10 айсыз кайтмый. Диюнең бер җимеш бакчасы һәм бер күле бар. Шул бакчадагы алмагачның алмасын ашап, күленнән су эч», диде. Егет 3 ай алма ашап, шарны күтәрергә тырышты. Аны кулы белән тотып, ыргытып җибәрде. Анасы, «Димәк, кешең диюнеке белән тигезләнде», диде. Анасы һавада очып йөрүче зур иске машинаны чыгарып, аны юлга әзерләп куйды. Ашап туйганнан соң 41 кызны, кәләшен һәм үзләрен утыртып, югарыга күтәрелеп киттеләр. Киткән вакытта егетнең анасы бер әфсен укып, алтын сарайларны һәм бакчаларны юк итеп, бер алтын күкәй итеп кесәсенә салды. Кайтканда көмеш сарайга керделәр, ашап, эчеп, ял иттеләр. Тагын алга таба очып киткәч, бакыр сарайга килеп җиттеләр, әмма анда һич кем чыкмады. Анда керүгә диюнең хатыны һәм кыл-кызлары үкереп, елап каршы алдылар. «Бәхетебез юк икән, диюебез кайтты,
ул сине дә, безне дә үтерер, диделәр. Егет үзенең хатынына карап, ул кайда йоклый, дип сорап кирип китте. Анда 9 башын 9 якка салып, бер нәрсә белмичә дию йоклап ята. Егет алмаз кылычларын чыгарып, бер башын кисәргә уйлаганда, дию уянып, «Нигә кунак итмисез?» диде. Егет аңа каршы, «Мин ач түгелмен, бары синең каныңа сусап кына килдем», диде. Дию урыныннан сикереп торды. Алар алышырга тотынды. Алыштылар, әмма бер-берсен җиңә алмадылар. Дию ачлыгы турында әйтеп, ашарга барырга тәкъдим итте. Егет, «Оятсыз, үзең генә ашарга оят түгелме? Мин дә арыдым», диде. Дию егетне дә өйгә алып керде. Диюнең 2 төрле суы бар иде. Берсе хәл кертә торган, икенчесе хәл китерә торган. Диюнең хатыны диюгә хәл китерә торган суны, ә егеткә хәл кертә торган суны салып биргән иде. Дию эшүгә бөгелеп төште. Соңрак егет алмаз кылычын чыгарып, диюнең 9 башын кисеп ташлады. Хатын һәм кызлар бу хәлне күреп, егеткә рәхмәтләр укыдылар. Бу көнне дә күрәсебез бар икән, диделәр. Егет тагын сарайларны тикшерергә кереште. Беренче сарайда картлар, икенчесендә карчыклар тапканда, аларның куркуын күреп, «И картлар, мин сезне диюнең кулыннан коткарам», диде. Сарайда берәү дә калмады. 2 көн киткәннән соң һава кимәсен тикшереп карасалар, күрәләр, егет кимәдә юк. Егетнең кайда калганын белмәделәр. Шул вакытта алар шәһәргә барып, егетне көтеп калдылар. Егет урманда бераз йөреп, бакыр сарайга барып керсә, ни күзе белән күрсен, бакыр сарайның эчендә һич кем калмаган. Ашыйсы килеп, бүлмәләрне карап йөргәндә, егет бер кечкенә бүлмә тапты. Аның уртасында бер өстәл һәм өстендә зәңгәр күк сыман бер әйбер белән бер генә чыбык ята иде. Егет аптырап чыбыкны кулга алып, «Бу ни эшкә ярый икән?» дип, күккә бәреп карады. Шунда гыйфрит килеп чыкты. «Ни кушасыз?» диде ул. Егет, «Минем аналарым моннан киткәннәр. Мин бер үзем калганмын. Күпме вакытта анам янына илтеп җиткерерсең?» диде. Гыйфрит, «2 сәгать эчендә җиткерермен», диде. Егет шатланып аның өстенә менеп утырды. Шунда егет гыйфриткә, «Инде син мине туры сарайга илтмә, шәһәрнең читенә илт», диде. Гыйфрит егетнең сүзен тыңлап, шәһәрнең читенә илтеп ташлады. Егет шуннан җәяүләп шәһәргә кереп китте һәм бер картның артыннан барып җитте. Егет күрде, карт бер итекче икән. Егет, «И бабай, син яхшы итекче. Минем бер сүзем бар. Шуны эшләсәң, 1000 тәңкә акча бирермен», диде. Карт, «Кулымнан килерлек булса, мөмкин», диде. Шәһәр читендә 2 сарай бар. Шунда минем гашыйк булган бер кызым бар. Син шуңарга яучы бул, диде. Карт егетнең сүзен тыңлап сарайга китте. Кыз тешендә кеше киләсен сизеп, картны каршы алды. Карт, «И кызым, миндә бер кунак егете бар. Ул сине күреп гашыйк булган», диде. «Ярый, ләкин минем калымым бик зур. Әгәр дә булдыра алса, ул минем ирем булыр», диде. Сахрага китеп, егет гыйфриткә, «Әлеге күлмәк белән калушны ничә сәгатьтә табып китерерсең?» диде. Гыйфрит, 1 сәгатьтә табып китерермен, диде. Егет, «Мин көтеп торырмын», диде. Гыйфрит кызның янына килеп, күлмәк һәм калушны алып кайтып, егеткә күрсәтте. Егет шатланып, картка китереп тоттырды. Карт күлмәкне кызга китереп бирде. Кыз, «Бу эшләр дию мәмләкәтендә булмаган, бер кеше эшли ала торган түгел. Шул минем киявем икән», дип, кичкә килсен дип, картка вәгъдә биреп җибәрде. Кичен егет карт белән сарайга килеп керде. Буларны кызлар, анасы чыгып каршы алдылар. Алтын-көмеш сарайларны бер йомырка ясап кесәгә салып, картка бирәсе акчасын биреп, анасы киленнәренә, «Улым һәр кемнән алда менеп утырсын», дип әмер бирде.
Тагын бераз килгәннән соң Ак бүренең урманына килеп җиттеләр. Егет Ак бүрегә карап: "И дустым, Ак бүре, менә сиңа сүзем шулдыр." Эш кызны күрсәтеп: "Менә булар минем хатыннарым." Яна эшне күрсәтеп: "Буларын агаларыма багышладым. Шул 6дан калганнарыннан үзегезгә ошаган берсен сайлап алыгыз", диде. Бүре сайлап алганнан соң кыз да: "Бигрәк матур егеткә туры килдем", дип шатланды. Озак бармыйча үз шәһәрләренә дә кайтып җиттеләр. Шәһәргә 5 чакрым калганда, туктап, иртә белән керербез дип уйладылар. Егетнең анасы Гыйфриткә шәһәргә хәтле таң атканчы бер алтын күпер эшлә, аның 2 ягыннан 2 елга агып торсын, диде. Гыйфрит хатынның боерыгын үтәп, таң атканчы күперне эшләп чыгарды. Патша иртән күперне күреп, шатланып, хатыны һәм балалары кайтып җитүен белде. Патшалыкта зур шатлык белән аларны каршы алды. Егет үзенең сараена кайтып, эш хатыны белән үз сараенда рәхәтләнеп тора башлаган, ди. Текст этой сказки вы можете прочитать на сайте Айда онлайн azatlyk.org/aida. Также читайте наши материалы во всех соцсетях. Мы есть в Телеграме, в Инстаграме, в Ютубе, ТикТоке и ВКонтакте. Айда онлайн. Изучаем татарский вместе.